Белорет районы Габдык ауылында яшәгән иң кадерле кешебез Әсәйбе Закирова Рашида Усман кызын тууган көне. 70 яшьлек юбилей менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез һәм кайнар йөрәктән сыккан изге теләкләребезне җиткерәбез. Күңелеңдә тыныслык, тәреңдә сихәт, тормышыңдан именлек бер вакытта ла китмәһен. Балларыңдың, безнең яньянсәрләреңнең изгелеген күреп, атайыбызның терәк таянысы, кәңәшсеһе, йортыбызның якты нуры булып, дөнья рәхәтлеге кисереп, бәрәкәтле мул тормышта яшәлә кадерлебез. Әсәйбез 1952 елның 17 июнендә Күйргәзе районы Ермолаев авылында 8 бала булып дөньяга килә. Бәләкәйдән шаян, теремек кыз Габдык авылында башлангыч белем алгас, 8 сакрым араны яяу йөреп, Йөек мәктәбендә белем алуын дәвам итә. Мәктәпте тамамлагас, Күмертау педагогия училищесына физкультура бүлегенә укырга инә. Студент вакытларында талапсан, дәртле, һылыу гимнастка кыз биюгә лә бик оста була. Мәдәни сараларның республика кимәлендә үткән конкурсларында катнашып, грамоталарда яулай. 1972 елда педучилищены тамамлагас, яшь белгез туган авылына мәктәпкә эшкә кайтарыла. Талапсан, үз эшен яратып башкарган укытучыны балаларда үз итә. Дәресләрен түземсезлек белән көтеп алалар. 1972 елда авыл егете атайыбыз Закиров Рәүф Габитулла улы белән өйләнешәләр. Матур итеп йорт халып, етеш тормышта 45 ел бәхетле гомер итә кадерләребез. Гаилә бәхетен тулыландырып, бездә 4 баланы тәрбияләйләр. Атайымның һеңлеһе мәрхүм булгас, 6 яшьлек кызын үз канаттары астына алып тәрбияләнделәр. Безне үстереп, тәрбия белем биреп, бүген инде 9 яньянсәренә һөйнеп куанып утыраулар. Күп еллык фидакарь хезмәте өчен мактау грамоталар алып, хезмәт ветераны исеменә лә лаек булып, 41 ел эшләгәндән һуң хаклы ялга сыкты. Әсәйбез бер вакытта ла буш утырмай яраткан шөгыле кул эшләре менән дә була. Бәйләп, сигеп күңел юанысы таба ул. Габдык авылы агынайдар оешмаһының алыштыргыч агзаһы, биюсе һәм бию халыусы ул. Сәхнәгә сыкка бейүн авылдаштары алкыштар менән озатып кала. Бакса тултырып яшелсә емеш, күз яуын алырлык сәскәләр, еләктәр үстерә. Бына шулай тормыштан ян табып яшәй безнең кадерле кешебез. Котлау менән тормыш иптәше Рәүф, кызлары Ләйсән, Гөлдәр, Гөлназ, Әлфинә, улдары Рөстәм, килене Илүзә, кияүгә Сергей, Алексей, Вадим, Равил, Альфред, яньсәрдәре Диана, Анастасия, Регина, Карина, яндәре Артем, Даниил, Альмир, Мурат, Илһам. Шуларың булган җибәрелек, шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп, әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама, онытмадым ничек иде барытым, ярар елмая бер саулама, әниемнең Калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама, онытмадым ничек иде барытым, ярар елмая әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама, онытмадым ничек
Күчтәнешләр белән табынтылды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаман да.